Саха Республикасында ике дәүләт теле, рус һәм якут теле. 2010 елгы җанисәп буенча монда 8 меңнән артык татар яши. Үзләренең туган телен, мәдәниятен саклап калырга авыр булса да, күбесе милли ризыклар пешерергә һәм үзләренең туган татар телендә сөйләшергә тырыша. Михайловларның гаилә башлыгы Анатолий Иркутский шәһәрендә туа, Алекминскида яши. 10 ел элек гаиләсе белән Якутский шәһәренә күченә. Татармын мин дип күкрәк кагып горурлана ул. Бактың исә Анатолийның әтисе чыгышы белән Татарстанның Балык Бистәсе районы Шымарбаш авылыннан. Өйдә дә татарча сөйләшергә тырышалар. Тахир, син татарча беләсеңме? Ие. Ә нинди сүзләр беләсең? Бабай. Аби. Исәнмесез, молодец. Бүген татар телен саклап калу безнең өчен бик авыр, ди Анатолий Михайлов. Мәктәпләрдә туган тел дәресләре юк. Татар китапларын Казаннан сатып алып кайталар. Җан тартмаса кан тарта дигәндәй, елына ким дигәндә 2 тапкыр баралар икән. Күптән түгел Анатолий Якутскида туган як иҗтимагый оешмасын булдырган. Без моны җыендык, инде шундый общественная организация ясадык. Бергә җыенабыз. Анда хотя бы шүлешәбез инде. Конечно, балалар өчен инде тел белергә хотя бы дистанционный ясарга кирәк. Гаиләдә исә гырыф-гадәтләр сагында хатыны Оксана тора. Аның әтисе татар, әнисе украин. Балалары да, оныклары да кечкенәдән бәлеш, эшпешмактан авыз итеп үсә. Аш-су усталыгы буыннан буынга күчә. Төньяк татарларының үз милли ризыклары да бар. Если вы услышите слово аказик, аказик сүзен ишетәсез икән, димәк бу сыйны якут татары пешергән. Кызым да пешерә, мин дә. Якутскида туган як милли оешмасы эшли. Татарлыгымны саклыйм дисәң, мөмкинлекләр бар. Анатолий Михайлов Алекминский шәһәрендә Сабан туй уздыру буенча проект булдырган. 2 милли бәйрәмнең охшашлыгы көн кебек ачык диләр. Кешеләр белән җыендык, шүлештек. Мин яздым проект дурыс татарча возрождение Сабантуя в Якутии. И мы его представили на России. Среди общественных организаций беренче урын алдык. Мен анда күрсәттем, нинди безнең традициялар бар, нинди уеннар бар, име. Саха Якутиядәге Татарстан көннәрендә Анатолий Михайлов тагын бер проект тәкъдим итәчәк. Ул безнең республикада якут этнография комплексы булдыру белән бәйле. Барып чыкса, безнең халыклар дуслыгы тагы да ныгыр дип ышана ул. Якутский шәһәреннән Алия Хәйретдинова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.